بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd. Biz Allah'ın rahmeti bilen şuşu bähete erişu sirlerin, bähete erişu sebepleri diyen kitabını ütəbiz. Allah'ın rahmeti bilen hazır indi bizden 8-ci bähete erişu sirlerini yazıp koyuyoruz 8-cisi. O tağın qabatlap ötü bulur indi o şirknin neticelerin bilu. Şirknin Allah'a tindiyashib kiturinin neticelerin bilu. Näsege kitire? Kimde kim şirk işli? Ve yazığız. Kimde kim zor şirkni işli? Hem tövbesiz ölüp kite. Tövbesiz ölüp kite. İki nokta koyuyoruz. Birincisi, anın şuşa ameli yokka çığa. Mesela kişi koyada barıp secde kıla, nindir kabirge. Yeyse kurban çala, nindir anda izgilirlerge barıp mı? Koyadır yirakka barıp mı? Köp maqtasını sarf ite, köp benzini kite, köp maşarga yaşırga aqçası kite. Şuşu barla işlegen işi anın yokka çığa. Ni üçün? Çünkü ol Allah'a tengişlik kıldı, zor şirk kıldı. Şuşu kılgan ameli şirk bilen beyle, yokka çığa. Mesela sadaka verdi. Ama niyeti neseydi? Kişi kursun kişi bilsin için. Yani Allah razı olsun değil. Şulay şirkka kire. Şulay anın şuşu sadakası nesesi bilmeyen gibi yokka çığa. Hatta Saudi'de şimdi bir biznesmen bula. Şu biznesmen ayta min di balnitsaga di diyaliz aparatı diyen 50 milyonluk diyaliz aparatı buraya gitkesim kilediler. Ama bir şart bilen gene benim turumda gecikti yazıp çıksınlardı. Şuşu aparatını alarlar, koyarlar, şuşu gecikti yazıp çıkarlar, hem alimler aytalar, yarar yazabız diler, ama senin şuşu yazıvın tilavi, senin şuşu neçe milyonga algan sadakani yaxşılıkla yokka çıkardı dep aytalar. Kızганча каршы кеше менә шушы әйбергә бик җиңел карый. Шушы кеше күрсен дип, кеше белсен дип. Шуңа әйткәнебезчә, ширк шушы кылган гамәлне юкка чыгара дидек. Сәҗдә булсын, садака булсын, намаз булсын, кеше күрсен өчен генә намаз укый мәсәлән. Шулай аның намазы юкка чыга. Күпме тырышып, мәсәлән, ничә рәкъәгать намаз укып утыра, тәһаҗҗүд дип, кеше аны күрә дип, мәсәлән. Шушы намазны укымаган кебек әҗер ала. Шуңа күрә бу бик мөһим булып тора. Безнең гамәлләр фақат Аллаһ ризалыгы өчен булсын өчен генә. Изге гамәлне генә әле пока. Гамәлләр турында түгел. Изге гамәлне генә. Шушы ширк кергән гамәл юкка чыга. Һәм җәятен ясагыз була. Сәҗдә, намаз, садака. Кеше шуны Аллаһ ризалыгы өчен эшләми икән, корбан чала ниндидер анда изгегәме, дуга сорый мәсәлән, Рәсүл сәламнән сорыймы, фәрештәдән сорыймы, кул күтәреп. Икенчесе, мәңгелек җәһәннәмгә илтә. Ширкның нәтиҗәләре булып тора бу, мәңгелек җәһәннәм. 100 елда түгел, 200 елда түгел, 300 елда түгел, 1000 елда түгел, 2000 елда түгел, мәңгелек. Бер кайчанда чыгып булмый торган мәңгелек җәһәннәмгә илтә. Аңа күрә галимнәр әйтәләр, иң зур гөнаһ ул Аллаһка тиңдәшлек китерү. Ул ширк булып тора.
Çünki Allah da Kur'an-ı Kerimdə aytır: "İnnallaha la yaghfiru an yushraka bih ve yaghfiru ma duna zalika limen yasha." Allah Subhanahu wa Ta'ala аңа тиңдәшлек китерүне, ширк кылуны гафу итми. Әмма аннан башка барлык гөнаһларны кемгә тели гафу итә ала. Кеше мәсәлән нәрсәдә урлаган, кеше мәсәлән инде гөнаһ кылган, кыямәт көндә килә тәүбә итмичә, Аллаһ та тели икән гафу итә алаңа ул гөнаһны. Урламанда, арак эчүме, зина кылуме, хәтта кеше үтерүендә Аллаһ та гафу итә ала. Гафу итмәскә дә мөмкин. Гафу итә ала, әмма ширкне гафу итми Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Ягъни шуңа куркыныч. Шуңа күрә без аны сакларга тиеш, ерак булырга тиеш. Һәм өченчесе барлык изге гамәлләрне юкка чыгара. Барлык изге гамәлләр юкка чыга. Шушы ширк эше аркасында. Барлык изге гамәлләрне юкка чыгара. Кеше мәсәлән 70 ел буе намаз укыган, гомере буе ураза тоткан, ай сайын садакалар, закатлар биреп барган. Әмма айга бер тапкыр барып, ниндидер изгедән монда кул күтәреп дуга сораган, яисә Мәдинәгә барып Рәсүлебез саллаллаһу алейһи ва сәлламне кабереннән дуга сораган, ниндидер фәрештәдән дуга сораган. Шушы гамәле аркасында аның барлык күпме ничә еллар буе җыйган изге гамәлләре юкка чыга. Кыямәт көндә килә Аллаһ сакласын, галимнәр әйтәләр, менә иң куркыныч аят, Коръәндә шу аят диләр, кеше Аллаһ Тәгалә әйтә, кеше килер ди кыямәт көндә һәм бер нәрсәдән тапмас ди. Кайда минем 70 ел буе укыган намазым? Кайда минем ничә еллар буе биргән садака, закат? Кая китте соң алар? Алар юкка чыкты. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Субханаһу Тәгаләдән башка тиңдәшлек китерелде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең хакы бозылды. Шуңа күрә бу Аллаһның хакы бозу иң зур гөнаһ. Кайбер кеше әйтергә мөмкин, ни өчен без бу ширкне өйрәнәбез? Ни өчен бу насарлыкны без өйрәнәбез? Безгә бит Аллаһка гына гыйбадәт кылу җитә ди. Юк. Әгәр дә кеше насарлыкны белми икән, насарлыкны өйрәнми икән, кайчан да булса ул аңа шуңа эләгергә мөмкин. Әгәр дә кеше насарлыкны насар икәнен белми икән, ул аңа кайчан да булса эләгергә мөмкин. Шуңа күрә Имам Әш-Шафиғи дигән зур галим шундый яхшы мисал китерде. Ул әйтә, менә карагыз ди, кеше ди урманга бара ди, агач җыярга, төнлә белән, кап-караңгы. Аның бер ни уты да юк, аның бер ни якты татан бер нинди әсбабы да юк. Һәм ул утынны җыя. Әйе, бер утын салды, ике утын салды, өч утын салды үзенең кочагына. Әмма шушы күрмәгән аркасында, якты урман аркасында кара йыланны эләктереп алырга мөмкин. Кара йылан ничәтә? Аны чагып үтерә. Шуңа күрә кеше күрми икән, шушы менә гыйлеме, шушы менә яктыртучы аның шушы уты юк икән, инде ул кайчан да булса шушы ширккә батырга мөмкин. Шуңа күрә аны өйрәнергә кирәк, аны белергә кирәк. Әгәр дә кеше бара икән, мәсәлән, шушы яктыта торганың, шушы уты бар, ул шушы утынны сала һәм күрә йыланны, кара йыланны. Шушы кара йылан үтерә икәнлеген белү аркасында ул кара йыланны тотмый, аны алмый. Шулай бит инде, аны чагып үтәчәген белә. Шуңа аннан ерак була, аның ерагыннан китә, аны урап уза. Шулай ук бездәге менә ширкне, әгәр дә куркыныч икәнлеген беләбез икән, без аны әллә ничә километр урап узырга тиешбез, аннан ерак булырга тиешбез. Чөнки бу бик куркыныч, әйткәнемчә, мәңгелек җәһәннәмгә илтә, барлык гамәлләрне юкка чыгара. Хәзер икенче кече ширкның нәтиҗәләре. Шулай ук, әгәр дә кеше ширкне эшли, тәүбәсез үлеп китә, аның ни нәтиҗәләре була? Беренчесе, шушы кылган гамәлне шулай юкка чыгара. Мәсәлән, кеше ипи туз белән ант итә, әнисе белән ант итә. Шушы ант итү өчен уйлый, аңа әҗер була дип. Әмма шушы кылган гамәле нишли? Шулай юкка чыга. Шушы кылган гамәлне юкка чыгара. Без беренче ширкта беренчесен язып дидек, кылган гамәлне юкка чыгара дидек. Нинди аерма беренчесе белән өченчесе бөтен гамәлләрне юкка чыгара дигән. Ягъни кеше шушы кылган гамәле юкка чыга, аның өчен берни әҗер дә булмый. Кеше әйткәнчә, мәсәлән, нинди изге җирләргә бара. Күпме дә 100 километр шушы араны үтә, ашый, бензинын сала. Күпме дә кешеләр җыеп алып бара шушы әйберләргә. Һәм анда барып, мәсәлән, нинди каберләргә курбан салалар, нинди багаларны тирәли, әйләнәләр, ниндидер шундый изгеләрдән кул күтәреп дуга сорыйлар. Ул уйлый, шушы бер эшләгән гамәле өчен аңа бик күп әҗер була дип уйлый. Әмма асылда нәрсә?
шушы аның гамәле, гомумән шушы барулары, аның бөтен сарыфлары шушы бөтәбер юкка чыга, шушы гамәле. Һәм өченчесе дидек, бөтен изге гамәлләр дә юкка чыга. Әмма кече ширк шушы кылган гамәлне юкка чыгара. Мәсәлән, ант итү ул ниндидер изге эш, шулай бит инде ант итә кеше. Аллаһ белән ант итә. Аның өчен әҗер була. Һәм кайбер кеше уйлый, ипи белән туз белән ант итү мәсәлән, әни белән ант итү, шулай изге гамәл дип уйлый. Әмма кече ширк, әгәр дә мөселман икән, шушы ант итү әҗерен юкка чыгара. Шушы гамәлне юкка чыгара, шушы гамәл эшләнмәгән кебек була. Аллаһтан башка әйбер белән ант итү ул кече ширккә керә. Икенчесе, кыямәт көнендә шулай ук кече ширк гафу ителми. Кыямәт көнендә гафу ителми. Һич шиксез җәһәннәмгә керә шуның аркасында. Һич шиксез җәһәннәмгә керәчәк. Тетте дип мәсәлән әйтә. Яхшы машина алдым, тетте анда каядыр суга. Кайдыр төкерә. Ниндидер фикерләргә ышана, хөрәфәтләргә керә. Кыямәт көне гафу ителәчәкме ди? Гафу ителмәячәк ди. Әмма языгыз, әмма мәңгелек җәһәннәм булмый. Бәлки 1000 ел яныр, бәлки 2000 ел яныр. Анысы бер Аллаһ кына белә. Валлаһу а'лам. Әмма гафу ителми. Димәк, бу күрсәтеп тора. Кеше ширк өстендәге кеше һичшиксез газабын алачак, әмма мәңгелеккә калмый. Шуның да аермасы зур ширк белән. Әмма мәңгелек җәһәннәмдә калмый. Мәңгелек утта калмый. Өченчесе, башка гамәлләрне юкка чыгармый. Башка гамәлләрне юкка чыгармый, һәм кеше моны белгәч уйларга мөмкин, әй, кече ширк алай зур гөнаһ түгел икән дип уйларга мөмкин. Әмма дүртенчесе, зур ширктан соң иң зур гөнаһ ул кече ширк. Зур ширктан соң иң зур гөнаһ ул кече ширк. Кайбер кеше әйтергә мөмкин, мәсәлән, үзенең кардәшен пиво эчкәнен күрсә, үзенең кардәшен, мусульман кардәшен намаз укыган кеше тәмәке тапкан күрсә, без ничибез? Кайгырабыз, ничисең син дип, уйлан дип. Шуның кадәр әйтеп кайгырабыз, әмма кеше, мәчеткә йөри торган кеше, берәнди хөрәфәткә ышанса, яисә ту дип, пустими дип әйтсә, яисә баласына миләш агасы такса, яисә бөти тагып җирсә, ул мине саклый диеп, яисә ниндидер хөрәфәтләргә ышанса, карап сигәмәндә буш төянтүләрдән куркыпмы, без кызганса каршы бик исебездә китми. Ул кешене аңлатмыйбыз да гомлай берне. Әмма аның гөнаһы шушы кешенең аракы эчеп йөрүгә караганда күпкә куркынычрак. Шуңа күрә без аларны уттан коткарга тиешбез. Туганнарыбыз булсын, якыннарыбыз булсын. Шуңа бик каты басым ясарга тиешбез. Бу бик мөһим. Ни өчен? Чөнки без алдагы дәрестә дә әйттек, кеше ширк һичшиксез зур ширкка китерә. Әгәр дә кеше җиңел генә карый икән, ягъни 5-нчесе язып куегыз. Кеше ширк, зур ширк барлыкка килүнең сәбәбе булып тора. Кеше ширк, зур ширкның барлыкка килүнең сәбәбе булып тора. Шайтан килеп әйтми сразу. Әйдәгез, кешеләр зур ширк кылыгыз Аллаһтан башка дип. Юк, шушы кеше ширктан башлый. Әкрен генә. Шуңа Рәсүлебез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, языгыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән,
Сезнең өчен, ягъни өммәтем өчен иң курыккан нәрсә ул кече ширк дигән. Үзенең өммәтем өчен иң курыккан нәрсә ул кече ширк дигән. Яздыгызмы? Яра, менә без хәзер күрдек, безнең туганнарыбыз, якыннарыбыз шул кече ширккә баткан. Шушы мәсәлән нинди хөрәфәтләргә ышаналар. Шушы Аллаһ Subhanahu Wa Ta'ala хакын бозалар. Хәзер ничәргә кирәк соң безгә? Ничек аларны коткарырга утта, ничек аларга нәсихәт ясарга? Шулай языгыз. Шушы ширк белән көрәшү, шушы ширкне җиңү, шушы ширкне бетерү ничек була? Шулай языгыз. Ширкне бетерү беренчесе. Без беләбез, мәсәлән, безнең якын туганыбыз шушы әйбергә ышана, шушы әйберне әйтеп йөри. Мәсәлән, ту яхшы гына әле машина белән кайттым ди. Ту яхшы машина алдым. Нитми ди. Ту ничек әйтәләр алар? Күз тимәсен шушы әйткән, шушы фигыле аны күз тимәдән саклый дип әйтәләр. Аллаһ түгел. Ә менә шушы дип төкереп куюы саклый дип уйлый, күз тиюләрдән ди. Иң беренчесе яхшы нәсихәт кылу. Яхшы нәсихәт. Кеше алдында түгел. Кызганычка каршы шундый менә нәрсәләр булды бездә дәген. Кеше нидер хата эшли, мәчеттә бер кеше күреп, бөтен кеше алдында аңа кычкыра башлый. Син бу эшләгән эшең дөрес түгел ди. Кеше уңайсыз була, кызарып килә, яла, уланы белмәгән дәген. Әле без үзебез дәген кайчан гына бу әйберләрне белдек соң. Беребез дә белеп тумады. Шулай бит инде. Күпме без шушы әйберләргә ышанып яшәдек гомер буе алдан. Бу безнең туганыбыз да шулай ук, безнең кебек. Үзебезнең күз алдына китерик. Әкрен генә янына барып, бер үзе белән калганда, туган булган кешегә, якын булган кешегә, күрше булсын, матур дип нәсихәт кылырга. Шушы кылган гамәл дөрес түгел, ярамый. Аллаһ Субханаһу ва Тааля каршында бу зур гөнаһ ди. Аракы эчүгә караганда зуррак гөнаһ бу. Матур дип нәсихәт кылу, җиткерү. Үзе белән калганда гына, кычкырып түгел, бакырып түгел, кеше алдында түгел. Кеше үпкәләргә мөмкин. Киресенчә, мәчеттә булса, мәчеткә йөрми башларга мөмкин. Мәчеттә шулай итеп кычкыралар икән дип әйтеп. Һәм Рәсүлебез саллаллаһу алейһи ва сәллям бер кайчан да алай итеп кешеләрне мыскыл итеп, яисә кешеләргә каты итеп бер кайчан да бәрелми иде. Гел йомшак иттереп, шушы дәгъватын кыла иде. Икенчесе, шушы хөрәфәтнең киресен эшләү. Шушы хөрәфәтнең киресен эшләү. Мәсәлән, кеше бусага аша күрешми. Яисә ишәмбе көнне эш башламый, яисә җомга көнне эшләми. Ә син шуны киресен эшлә, кеше курыккан әйбернең киресен эшлә, күрсәт, шушы әйбер Аллаһтан гына ди. Кайберләре балаларына миләш агачлары куеп бетерәләр. Маңгайларына нидер кызыл әйберләр сөртәләр, күз тиюдән саклый бу дип. Бөтиләр эләләр. Кеше мәсәлән карап пси узды икән, юлны эшкә дә бармый, башка юл белән китә. Ә син киресенчә, шу карап пси узды икән, шуның буенча бар. Бөтен эшеңне сишәмбе көнне башла, вторник көнне. Кеше курыккан көнне. Ни өчен? Чөнки без беләбез, без ышанабыз. Әгәр Аллаһ Тәгалә хәерле кылган икән, ул хәерле була. Әгәр дә хәерсез кылды икән Аллаһ Тәгалә, димәк ул хәерсез була. Кеше эшкә барганда арттан себереп калырга ярамый ди. Ә син себер, киресенчә шуны эшлә. Кич белән кулга акча бирмиләр, куркып, акча бетә дип. Ә син киресенчә кул белән ал акчаны, яисә кул белән бир, күрсәт, берни куркыныч юк моның дип. Кеше аддагалар эләләр, аддагалар алып ташла, күрсәт, аддагасын шакламый дип. Шуның киресен эшләү. Ни өчен? Бу кешегә тәэсир ясарга мөмкин. Кара әле менә бу кеше бит куркып тормады, шулай дип эшләде дип, һәм яхшы булды бит эше. Кара әле беренче тәгән бу әйберләр дөрес түгел икән дип, шушы әйберне бетерүче сәбәп булырга мөмкинсең син. Шушы җирлектә. Шушы әйбернең киресен эшләү. Өченчесе, һәр вакытта Аллаһның рәхмәте белән генә дип әйтү. Чөнки галимнәр әйтәләр, әгәр дә кеше әйтә икән,
Үземнең тырышлыгым аркасында гына шундый өйләр салдым. Үземнең тырышлыгым аркасында гына шундый яхшы машина алдым. Үземнең тырышлыгым аркасында гына шундый дәрәҗәгә ирештем дип кеше әйтә икән, шулай көче ширккә керәләр галимнәр. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Subhanahu Taala бер нәрсә калдырмады. Аллаһ Subhanahu Taala насыйп итмәсә бу ибр эшли алайдыңмы син? Юк. Шуңа күрә телебезгә нәрсә ибрне кертергә кирәк. Аллаһның рәхмәте белән генә, Аллаһның нигъмәте белән генә дип әйтү. Хәтта кешегә хәерле юл теләгәндә дә Аллаһ хәерле юл насыйп итсен. Аллаһ куәт бирсен эшләгәндә. Аллаһ сиңа тынычлыклар насыйп итсен. Яисә Казанга барып җиттегез икән, әнигез шалтырата икән, нәрсә әйтергә кирәк? Әйе, Казанга килеп җитеп, Аллаһның рәхмәте белән генә. Менә шуны телебезгә күбрәк кертсәк, кеше ширкне бетерүче сәбәп булачак иншаллах. Чөнки барлык гамәлләр, барлык нигъмәтләр Аллаһның рәхмәте белән генә. Бу нигъмәтләрне безгә бирүче бер Аллаһ кына. Аллаһның рәхмәте белән генә, Аллаһның нигъмәте белән генә дип, шуны күп еш тапкыр әйтергә кирәк. Әйе, беренче вакытта тел әйләнмәскә мөмкин, ирешмәгән аркасында, әмма шундый вакыт килеп җитәргә мөмкин, 1 елдан соң, 2 елдан соң кешенең шулай сөйләшкән аркасында күршеләре дә сизмәстән шулай сөйләшеп китәргә мөмкиннәр. Кеше шулай яратылган күп әйберне нәрсә ишетә икән, уларны үзенә кабатлый башлый. Шуңа күрә безгә аны күп иттереп әйтергә кирәк. Һәм аннан соң аерым әйбер әйтәсе килә, бик каты теге мөһим әйбер, ул шулай ук йөрәкне Аллаһ белән бәйләү. Кайбер кешеләр язып куйыгыз дуга сорау турында. Башка кешедән дуга сорарга ярыймы? Ярый. Рәсүләм әйткән, шулай ук тәвәссүл дип, ягъни изге кеше, мәсәлән, Уйс ибн Карни дигән кеше киләчәк, аннан дуга сорагыз дип, ягъни сахабалар өстенә килеп, я Расулаллах, Аллаһтан дуга сора дип әйтә торган булганнар. Яисә белән изге кеше күрәбез икән, аннан дуга сорарга ярый. Шулай бит инде. Әйе, ярый мәсәлән, асылда ярый. Заны ярамый дип әйтмибез, чөнки яңа дәлилләр бар. Әмма Шейх ибн Усаймин дигән галим әйтә, әгәр дәге син йөрәгеңне Аллаһ белән генә бәйлисең килә икән, һәр вакытта дуганы үзең сора Аллаһтан. Аллаһтан дуга сорарга кирәк. Бер Аллаһтан гына үзебез кул күтәреп. Ничек Шейх ибн Усаймин моны әйтә, галимнәргә күп еш ишетергә туры килә, аларга шалтыратып сорыйлар, безнең өчен дуга кылалар диләр. Шуннан бер галим әйтә, син үзең өчен дуга кылдыңмы ди? Юк ди. Синең 70-100 галим синең өчен дуга кылса дагы, Аллаһ теләмәсә ди, бер нәрсә дә булмаячак ди. Ягъни кешеләр хәзер галимнәрне шундый арадашлы итеп ала башладылар. Үзе өчен дуга кылып тормый, мин гөнаһлы ишинде ди, мин дуганы Аллаһ кабул итми ишинде ди. Һәм ди, шуңа галимнәрдән дуга кылырга сорый мин үземә ди. Үзе бер дә дуга кылмый икән. Менә бу бик куркыныч. Без үзебез күбрәк Аллаһ Subhanahu дуга сорарга тиешбез. Ни өчен? Аллаһ Кур'ан кәримдә әйтә, миннән генә сорагыз ди, мин сезгә җавап бирәм ди. Уд'уни астаҗиб лакум. Миннән генә сорагыз, мин җавап бирәм сезгә ди. Менә хәзер әйтеп бетерәм әйберләрне. Ягъни беренчесе, язык без үзебез өчен күп итеп дуга кылырга тиешбез. Дуга кабул була торган урыннар бар, җирләр бар, дуга кабул була торган вакытлар бар. Мәсәлән, тәһаҗҗүд вакыты, мәсәлән, азан белән камәт арасы, ул күтәреп дуга кылырга бер нәрсә нитми, комачауламый. Яисә нәфил намазларында, сәҗдәдә, тәһаҗҗүдтә, тәшәһһүдтә, нәфил намаз укыганда, шунда күп итеп дуга кыла алабыз. Безгә ягъни бер комачаулы юк, бер нәрсә юк, һәм күбрәк шулай дуга кылырга тиешбез. Беренчедән монсы. Икенчедән, галимнәр әйтәләр, әгәр дәген кеше синнән дуга сорый икән, менә шул Мәккәләргә барганда, гомрәләргә, хаҗга барганда менә дуга кылган дип, галимнәр әйтәләр, әгәр дәген ул гомуми мусламаннарга өчен икән, мәсәлән, җирлегебездә ширк бетсен, сихерчелек бетсен дип,
җирлегебездә күрәзәтчеләр бетсен дип, җирлегебездә сөннәт таралсын, тәүхид таралсын дип, яисә гомуми мәсәлән, ниндидер авылыбызга яхшылык килсен, бәрәкәт килсен дип әйтә икән, андый дуганы кабул итеп, андый дуганы кылу яхшы диләр. Андый дуганы хәтта мәсәлән беләсезме, кем хаҗга бара? Үзебезнең авылыбыз өчен, Татарстаныбыз өчен, илебез өчен, үзебезнең шушы мөселманнар өчен кылу тиешле ди. Хәтта Ризаетдин Фәхретдин дигән татар галиме әйтә, без ди һәр кылган дуга саен үзебезнең милләтебез өчен дуга кылырга тиешбез ди, һәрбер кеше ди. Милләтебезгә гыйлем таралсын өчен, милләтебездән гөнаһлар, бидгатьләр, ширклар китсен өчен дип, шулай кылу тиешле ди. Һәм башкаларга моны өндәү кирәк. Ни өчен? Чөнки кешеләр үзем дә күргән бар, хаҗларга киләләр, нинди дуга кылырга икәнлеген белмиләр, әзерләнмичә. Дуга китаплары да юк, нәрсә кыласын да белмиләр. Шуңа әгәр дигән мөселманнарга гомуми файда китерә икән, шундый дуга кыл әле дип әйтү ярый. Менә монда уже икенче әйбер чыга. Өченчесе, әгәр дигән кеше үзенә генә хас булган әйберне чыга икән, мәсәлән, үзе белән хас, үзенең гаиләсе белән, үзенең балалары белән, үзе белән, кемдер әйтә, min өчен бала сора әле, миңа яхшы хатын сора әле, миңа яхшы эш сора әле, миңа шуны әйбер сора әле дип әйткән әйбер яхшырак, әгәр дигән ул андый әйберләр җибәрмәсә, ул андый әйбер кешедән сорамаса, яхшырак. Ни өчен? Без әле беренчесендә әйттек, ярый дидек, сораса. Әйе, ярый. Әмма яхшырак ул үзе генә сораса. Үзе генә йөрәген Аллаһ белән бәйләсә. Ни өчен? Чөнки әйтә, менә ди, хаҗга барды ди бер кеше ди, менә шуңа язып җибәрдем ди, бер дәфтәр дуга ди. Менә ул кылды ди, бөтен дугасы кабул булды ди. Алдангы елда күрше барган иде ди, аңа да шулай язып җибәрдем ди. Ул кылган дуга берсе кабул булмады ди. Менә гелемне хәзер менә бу икенче кешегә генә дуга кылар минем өчен әйтәчәкмен ди. Ягъни аңладыгызмы шайтанның куркыныч шөбһәте нәрсәдә? Менә бу кеше кылган иде миңа дуга ди. Менә аның дугасы кабул булды ди. Менә бу кеше Мәдинәгә бара ди. Менә аңа языйм әле шул дуганы ди. Менә аның дугасы кабул булган иде вакытта ди. Ягъни шушы дуга кабул булуны кеше белән бәйли башлый. Менә шунысы куркыныч. Кеше көннәрдән бер көнне бөтенләй дуганы калдырырга мөмкин. Үзе дуга кылмый икән, шул кешеләргә язып кына җибәрә икән. Момент кабул була. Һәм йөрәккә шул шөбһәт керә. Шушы кеше арадашчы кебек була. Әйе, баласына сынау да булырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә кабул итә изге кешеләрнең дугаларын. Шулай бит инде. Әмма кеше шушы дөнья өчен, шушы дөньяның файдасы өчен кайвакытны шушы дөньяда яхшылык килү аркасында үзе белән Аллаһ арасы арадаша ала. Арадаша алуга китереп җитәргә мөмкин. Шундыктан менә әйткәнемчә, шушы галимне кызык булды шу дуга сораган шаннан дуга кылар ди. Һәм үзе сорады. Син үзең өчен бу дуганы сорадыңмы соң ди? Тик шәйтә юк ди. Ягъни шу әйбергә килеп җиткән. Ишеткәнең каяндыр? Мәсәлән, бу галимнең дугасы кабул була икән ди. Дуга кыла әле миңа ди. Яхшы эш бирсен ди, яхшы бала бирсен ди, яхшы нәрсә бирсен ди, авырымнан терелтсен ди. Үзе кылып та карамаган. Үзе шушы зур, иң зур гыйбадәтләрне шушы калдырган кеше белән бәйлә. Менә бу кешенеке кабул була инде ди. Нәрсәгә миңа үземә кул күтәреп дуга кылып утырырга ди. Рәсүл сәлам әйткән, "Ад-дуа хуа-л-ибада". Иң зур гыйбадәт ул дуга. Язып куегыз. Иң зур гыйбадәт ул дуга ди. Иң яхшы гыйбадәт ул дуга ди, Рәсүл әйтә. Шуңа күрә без үзебез һәр вакытта дуга кылырга тиешбез, дуга сорарга тиешбез һәм башкаларны өндәргә тиешбез, бер Аллаһ белән йөрәкне бәйләргә. Аллаһ тели икән, кеше нинди генә кеше дуга кылса да, дугасы кабул булачак. Ничек иттереп, мәсәлән, Сөләйман галәйһиссәлам үзенең бөтен гаскәре белән чыкты сахрага, яңгыр булмагач, Аллаһтан дуга сорарга. Ни кадәр күп гаскәре чыкты. Шунда Сөләйман галәйһиссәлам күрә, бер кырмыска кул күтәреп Аллаһтан дуга сорый. Һәм Сөләйман әйтә, галәйһиссәлам үзенең гаскәренә кайтыгыз ди. Шушы кырмыска дуга кылу аркасында ди, бөтен җирләргә хәзер яңгыр киләчәк ди. Уйлап карагыз, монда менә безгә шундый бер нәсихәт, кечкенә генә нинди генә кырмыска булмасын, аны таптап та үтереп була, шулай бит инде. Әмма ул чын күңелдән, ихластан Аллаһтан дуга сорады.
Шушы Сөләйман галәйһиссәламның ничә меңлек гаскәре дуа кылуга караганда, Аллаһ Subhanahu Ta'ala шу кырмысканлыгын уже кабул итте. Һәм Сөләйман галәйһиссәлам әйтә, инде дуа кылып тормасагыз да була ди. Инде Аллаһ Subhanahu Ta'ala кабул итте шу кырмысканың дуасын ди. Кырмыска хәтлек шуның кадәр кечкенә генә ибрәдәген Аллаһ Subhanahu Ta'ala тели икән, аның дуасын кабул итә ала. Шуңа күрә кеше уйларга тиеш түгел. Эй, мин анда шундый гади генә кеше инде, авыл кешесе инде дип, яисә кайбер кеше әйтә, мин нинди генә теге галим дә түгел, анда гөнаһлы инде мин дип кайбер кеше әйтергә мөмкин. Юк, алай диргә ярамый. Аллаһтан сора. Тәүбә истигъфар кыл гөнаһың булса. Аллаһ Subhanahu Ta'ala кул күтәреп дуа кыл. Аллаһ Ta'ala шулай кылганны, йөрәктән чыккан менә теге үз телең белән әйтеп, йөрәктән чыккан йылы-йылы чыккан дуаларны галимнәр әйтәләр, менә бу Аллаһ Subhanahu Ta'ala иншаллаһ кабул итәчәк бу дуаларны дип. Шуңа күрә без һәрберебез үзебез дуа кылырга тиешбез. Һәм әгәр дә кеше дуа кыла икән, шулай гына языгыз. Әгәр дә кеше дуа кыла икән, аның эш нәтиҗәсе була, һичшиксез. Эш нәтиҗәсе. Кеше белән дуа кылды икән, аның эш нәтиҗәсе була. Беренчесе кабул була. Ул аның бу дөньяда инде кабул булганын күрә. Мәсәлән, машина сорый, Аллаһ та машина бирә. Яхшы хатын сорый, Аллаһ да яхшы хатын бирә. Балалар сорый, Аллаһ да яхшы балалар бирә. Яхшы өй сорый, Аллаһ да яхшы өй бирә, сәламәтлек бирә. Уже бу дөньяда аның әсәрен җавабын күрәчәк. Икенчесе, шушы дуа аркасында Аллаһ Subhanahu Ta'ala ниндидер аннан хәвеф-хәтәрне ерагайтачак. Шушы дуа аркасында Аллаһ ул кешедән ниндидер хәвеф-хәтәрне ерагайтачак. Мәсәлән, тәкъдир кылган булган кешегә мәсәлән өй җаны бетергән. Яисә аварияга очрарга. Яисә кулым аягымны сындырырга. Аллаһтан тәкъдир насыйп булган. Әмма кеше дуа кыла иде. Я Раббым, миңа мәсәлән өй насыйп ит, машина насыйп ит дип. Шулай бит инде. Әмма шу өй, машина аңа Аллаһтан насыйп булмаган яхшы. Әмма дә ләкин шушы хәвеф-хәтәр аңа тәкъдир тиешле булган. Нинди хәвеф-хәтәр аннан ерак булачак. Кеше әгәр дә шуны уйлап караса, күп нигъмәтләрне кеше аңлап та бетерми. Күп мәйберне Аллаһ Тәгалә начарлыклы аннан ерагайтты. Күпме нинди хәвеф-хәтәр Аллаһ коткарып калды аны. Шуңа күрә кеше нисәлинкегә тиеш түгел, кайгырга тиеш түгел, яисә борчылырга, эй, менә сораган яхшы машина, яңа машина, эй, булмады инде дип түгел. Аллаһ Тәгалә бәлки синнән нидер зур хәвеф-хәтәрне ерагайткандыр. Бөтен кешеләр мәсәлән авырганда кат итеп коронавирус белән мәсәлән. Бәлки Аллаһ Тәгалә син саклап калгандыр. Син дуа кылу аркасында, без аны белмибез. Әмма дуа кылу кирәк. Шушы хәвеф-хәтәрләр бездән ерак булсын өчен. Шулай ук. Өченчесе, кеше дуа кылды икән, бу дөньяда кабул булмады, хәвеф-хәтәр дә аннан ерак булмады. Әмма кая калды ул өченчесе? Кыямәт көнендә кала. Кыямәт көненә килгәч, күрер тау изге гамәлләр. Нишләп изге гамәл? Чөнки без әйттек, Рәсүләм әйтте, дуа кылу иң яхшы, иң зур гыйбадәт диде. Кеше гыйбадәт кылган кебек тау изге гамәлләр була. Ни өчен? Чөнки ул дуа кылган, күп иттереп, көн саен, һаман кылган, һәр вакытта. Нәрсә кирәк шуны сораган? Яхшы бәрәңгеме, яхшы ниндидер агачмы, яхшы алма агачмы, яхшы сыермы, яхшы сарыкмы, яхшы эшме? Бөтен әйберне Аллаһтан сораган. Я Раббым, бу көнемне хәерле, бәрәкәтле үткәр дип сораган. Һәр вакытта Аллаһтан гына сораган. Һәм бу дөньяда кабул булмаган, хәвеф-хәтәр ул кешедән ерак булмаган, әмма кыямәт көненә калган. Һәм кеше килгәч никадәр шатлык була. Тау изге гамәлләр булачак. Ни өчен? Шу дуасы өчен. Һәм кеше әйтер ди, шул вакытта әйтер ди. Ни өчен мин тагын да күбрәк дуа кылмадым икән дип әйтер ди. Шуңа күрә менә Аллаһ белән бәйле. Кешедән сорау әйтелмәгән бит. Кешедән генә сорап йөрү әйтелмәгән һаман. Шуңа күрә без үзебезнең йөрәктәге шул әйберне үзгәртик. Шушы йөрәктәге Аллаһ белән йөрәкне бәйләнешне арттырыйк. Һәр вакытта Аллаһтан гына сорыйк. Аллаһтан гына.
Һәм менә кеше шуннан да чын бәхеткә ирешә, әгәр дә менә шушы Аллаһ белән бәйләнеше нык арта икән. Шушы менә доганы Аллаһтан кылырга кирәклеген белә икән, менә чын бәхетле кеше. Шуңа күрә Умар радиллаһу анһу шундый әйтем килә. Мин диде Аллаһтан дуа кылам ди. Һәм мин ди аны дуаның кабул булуын хәтта кай вакытны көтмим ди. Әмма мин шатланам ди. Минем ди шундый шатлык ди. Ни өчен ди? Аллаһ миңа мөмкинчелек бирде, аннан гына сорарга ди. Мин аны беләм гыйбадәт икәнлеген ди. Инде менә матур сүзләр әйтә. Мин ди дуа кылганда да мин көтмим ди аны сразу кабул булуын ди. Әйе, кабул булмаска мөмкин мин дуа ди. Әмма мин шатланам ди. Аллаһ Subhanahu Ta'ala мине сайлады шундый куллардан, кемнәр Аллаһтан гына сорыйлар ди. Кемнәр Аллаһтан дуа кылып сорыйлар ди. Аллаһ Ta'ala мине шундый куллардан эшләде ди. Чөнки беләләр сахабалар. Дуа кылып ди икән ихластан Аллаһтан. Аны һичшиксез әсәре калмыйча китми. Бик каты әсәре була, бик яхшы, бик иң изге, иң яхшы гыйбадәтләрдән була дуа кылу. Шуңа күрә хәтта галимнәр әйтәләр, нинди генә әйберең булса да, кайберләр әйтәләр, монда әйберне Аллаһтан сорап утырмыйм инде ди. Юк, сора. Я Раббым, миңа яхшы пешерергә өйрәт. Я Раббым, шу пешергән ашымны тәмле чыгарт ди. Я Раббым, шушы тәмле чәй эшләргә миңа насыйп ит ди. Нинди генә әйбер дисең? Я Раббым, балама исән сагына барырга насыйп ит мәктәпкә ди. Я Раббым, исән сагына үземә барып кайтырга насыйп ит казаннарга ди. Дуа кыл, бернинди авырлыгы юк. Кул күтәреп кылсаң яхшырак. Кул күтәрмичә кылсаң дагы була шу дуганы. Бернинди авырлыгы юк. Аның өчен тәһарәт алып утырырга кирәк түгел, дуа кылыр өчен генә. Аның өчен ниндидер аерым эшләр дә эшләргә кирәк түгел. Үзебезне шу әйбергә ияләштерсәк, без сизә башлыйбыз, Аллаһ белән бәйләнешебез арта. Һәм иншаллаһ күрә башлыйбыз, иншаллаһ дуалар да кабул булачак. Әгәр дә инде кеше белән генә бәйлибез икән, менә бу кеше Мәдинәдә укый, менә бу кеше хаҗга бара икәнче тапкыр, менә аңа гына дуа кылырга җибәрик әле дип, һәм шуннан да дуасы кабул була икән дип, кеше шуннан да Аллаһтан ерагая. Шушы кешене үзе белән Аллаһ арасында арадаша ала башлый. Менә бу куркыныч. Шуңа күрә Аллаһ Subhanahu Ta'ala безне аңа һәр вакыт дуа кылучы куллардан эшләсен. Һәр вакытта йөрәкләребезне Аллаһ белән бәйле торган итеп эшләсен. Һәр вакытта Аллаһ Subhanahu Ta'ala безнең шушы дуа кылучы куллардан эшләсен. Аллаһ Subhanahu Ta'ala безгә һәр вакыттагы шушы туры юлда булырга насыйп әйләсен. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Аллаһ рахмәтле булсын.